Яңалыклар вакыты үз эшен башлап җибәрде. Студияда Лина Хәсәншина, исәнмесез? Прокуратура хезмәткәрләре ГТО нормативларын тапшыра. Азнакайда авыл хуҗалыгы семинары. Бүген тәрбиячеләр үзләренең һөнәри бәйрәмен билгеләп үтә. Бу һәм башка яңалыклар турында мин һәм яңалыклар вакыты иҗат төркеме сөйләячәкбез. Калабызның уку йортлары командалары су саклагыч мәйдан тирәсендә чүп җыйды. Әлмәттә беренче тапкыр узган плогинг йөгереше турында алга таба. Плогинг ул йөгерү белән чүп җыюны берләштерү. Билгеле бер дистанцияга йөгерү һәм чүп-чар җыюны үз эченә алучы актив ялның яңа төрендә 5 уку йортының студентлары катнашты. Әлмәттә мондый чараны шәһәрнең экология һәм төзекләндерү департаменты оештырды. Ребята собирали на территории на определенной... Билгеле территорияда студентлар чүп җыйды. Без ярыш элементында керттек. Кайсы команда күбрәк җыя. Хәзер нәтиҗәләр ясаячакбыз. Ярыш рухы чүп җыйганда да, үлчәгәндә дә саклана. Һәр команда үлчәүдә иң зур санны күрергә тели. Нәтиҗәдә Әлмәт политехник техникумы беренче урынны ала. Алар 64 килограмм тирәсе чүп җыйган булып чыкты. Очень важно, если мы хотим как-то вообще... Безнең шәһәр республикабыз илебез күләмендә аерылып торсын өчен мондый чараларны безгә ешрак уздырырга кирәк. Һәм безнең шәһәр экологиясе югары дәрәҗәдә булачак. Чиста экологик Әлмәттә яшәячәкбез. Шундый уңышка ирешәсе килә. Өмәнең яңа форматы күңелле һәм нәтиҗәле узды. Катнашучылар тарафыннан 300 килограммнан артык төрле чүп-чар җыелды. Бу саннар халыкның шәһәр территориясен ничек пычрануы, шул ук вакытта экологиягә студентларның бәйләп бетергесез өлеше турында уйланырга мәҗбүр итә. Авыл хуҗалыгында кыр эшләренең туктап торганы юк. Киләсе ел уңышы өчен инде бүгеннән үк әзерлек бара. Ландыр Закирова крестьян фермер хуҗалыгында узган район семинарында бу хакта җитди сөйләшү булды. Азнакайдан Эльмира Шәрифуллина дәвам итә. Азнакай районында көзге авыл хуҗалыгы семинарлары башланып китте. Бүгенге семинарда Мөслим авылы җирлегендә туфракны тирәнәйтү турында сүз алып барылды. Киңәшмәдә катнашучылар начар һава шартларында уңышка ирешүгә, орлыкларның сыйфатын күтәрүгә юнәлдерелгән мәсьәләләр хакында фикер алыштылар. Җирне каплатып сөрү корылык елында иң отышлы алым булып тора дип саный хуҗалык җитәкчесе Ландыш Закирова. Почваны тирәнәйтү дигән бит инде шунда елның ел сайын катлам барлыкка килә. Поверхность гына эшкәрткән туфракта катлам барлыкка килә. Шул катламны менә җырту, шушы катламны ачу кирәк. Именно нәрсә өчен шушы үсемлеккә дымны астан 50 сантиметрдан үсемлекнең тамыры үзе тартыр өчен. Авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек идарәсе җитәкчесе Рамил Исламов белдергәнчә, районда 67 мең гектар сөрүлек җир бар. Бүген инде аның 43 мең гектар мәйданы эшкәртелгән. Бүгенге семинар инде безнең киләсе ел уңышына нигез салу буенча безнең авыл хуҗалыгында ел шушы көз көне башлана инде. Җирне основная обработка аны тирәнәйтеп безгә инде язга хәтле 160 мм дым метробой слойда дым җыярга кирәк булган яңгырларны югалтмыйча. Семинарда катнашкан район советы аппарат җитәкчесе Айдар Халиуллин хуҗалыкның алдынгы механизаторы Рөстәм Биктахировка 2000 сумлык сертификат тапшырды. Шулай ук авыл хуҗалыгының фидакар хезмәткәрләре дә рәхмәт хатлары белән бүләкләнделәр. Эльмира Шәрифуллина, Рөстәм Акбаров, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. 1 октябрьдән башлап Россиядә аз кремле гаиләләр беренче яки икенче бала туган өчен яки баланы уллыкка алган өчен пособиене мир картасына я кулга акча яки банк картасы бәйләнмәгән гадәти счетка гына алып булачак. Бу хакта Татар-Информ агентлыгы яза. Моңа кадәр Россия Федерациясе Хезмәт һәм социаль яклау министрлыгы хәбәр иткәнчә, мир картасы иртә исәпкә баскан йөкле хатыннарга айлык пособие, йөклелек һәм бала табу буенча пособиелар һәм бала карау буенча пособиелар алу өчен кирәк. Шулай ук 3 яшьтән 7 яшькә кадәрге балалар өчен айлык түләүләр, 8 яшьтән алып 17 яшькә кадәрге балалар тәрбияләүче тулып булмаган гаиләләр өчен айлык пособие алу өчен кирәк. Йөкле хатыннарга бирелә торган пособиене һәм 8 яшьтән алып 17 яшькәчә балалар тәрбияләүче ялгыз ата-аналарга пособиеләрне почта аша алу мөмкин булмаячак. Ә мәктәп яшендәге балаларга бер тапкыр бирелә торган пособиеләр теләсә инде түләү системасы карталарына күчерелә. 27 сентябрь Россиядә тәрбияче һәм мәктәпкәчә яшьтәге балаларга белем бирүче хезмәткәрләр көне. Тәрбияче балаларның тормышында зур роль уйный. Ул аларга белем һәм тәрбия бирә, сәләтләрен ашарга һәм аларны үстерергә ярдәм итә. Теманы Рәмилә Хәмидуллина дәвам итәр. Бәйрәмнең төп максаты җәмгыятьнең игътибарын балалар бакчасы тормышына юнәлтү. Нәкъ менә мәктәпкәчә яшьтәге вакыт баланың шәхесе формалаша торган чоры. Сәламәтлекне чыныктыру, әйләнә-тирәне танып белү, үз-үзеңне хөрмәт итәргә,
Яхшыны яманнан айыра белергә өйрәтүдә тәрбиячеләрнең роле зур. Лилия Рәсим кызы Кәлимуллина мәктәпкәчә белем бирү өлкәсендә 3нче ел эшли. Беренче белеме буенча ул икътисадчы, тәрбияче булып эшләрмен дип һич тә уйламаган идем ди ул. Тормыш барысында үзгәртеп куя. Ул яңа һөнәр үзләштерергә була һәм югары уку йортына укырга керә. Бүгенге көндә ул балаларның үсеш үзәге беренче сонлы бәләкәч балалар бакчасы тәрбиячесе. Бу һөнәр кешедән зур тырышлык, сабырлык, үз эшенә беренче чиратта балаларга зур мәхәббәт таләп итә. Лилия Рәсим кызы бу сыйфатларга ия. Моны аның хезмәттәшләре дә ассызыклый. Һәркем тәрбияче була алмый. Аның өчен инде тәрбияче булып туарга, төркемдәге һәрбер балага үз мәхәббәтеңне тигез өлештә бүлеп бирә белергә кирәк. Үз эшемне бик яратам, балалар белән, әти-әниләр белән эшләргә бик ошый. Яшь буында мәрхәмәтлелек, хезмәт сөючәнлек сыйфатлары тәрбияләү балалар бакчаларында эшләүчеләрдән зур тырышлык һәм педагогик сизгерлек сорый. Мәктәпкәчә яшьтәге балаларны шәхес итеп тәрбияләү өчен бүгенге көндә Лилия Кәлимуллина төрле методик юллар куллана, үзенең белемен арттыру өстендә эшли. Ә иң мөһиме, ул үз эшен яратып башкара һәм балаларның, әти-әниләрнең хөрмәтен тоя. Рәмилә Хәмидуллина, Рафаэль Сафин, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. 1 октябрьдән кайбер бюджет оешмалары хезмәткәрләре өчен хезмәт хакын индексацияләү каралган. Бу арту Россия гадәттән тыш хәлләр министрлыгы, Роспотребнадзор, Росстат, социаль өлкә учреждениеләре, инвалидларны реабилитацияләү һәм торгызу учреждениеләре һәм башка бюджет оешмалары тарафыннан финанслана торган ведомстволарга кагылачак. Педагогларның, табибларның һәм башка бюджет хезмәткәрләренең хезмәт хакы 1 гыйнвардан артачак дип хәбәр ителә. Индексация бюджет өлкәсенең бу хезмәткәрләренә кагылмый. Уртача хезмәт хакы 4%-ка артачак. Шулай ук өстәмә түләүләр дә индексацияләнә. Алар оклад күләменә карап исәпләнә. Әлмәт прокуратурасында эшләүче 21 хезмәткәр ГТО нормативларын тапшырдылар. Башка елларда ГТО нормативларын 3 кеше алтын билгегә тапшырган булган. Бу билге күрсәткечләр бик яхшы үтәлгәндә бирелә. Быел ничә кешенең алтын билге алганын алдагы сюжеттан белә аласыз. Спорт белән һәр даим шөгыльләнү кирәклеген күздә тотып, прокуратура хезмәткәрләренең ГТО нормативларын тапшыру матур традициягә әйләнеп бара. Бу чара Россиядә прокуратура хезмәте оешуга 300 ел тулу уңаеннан оештырылган иде. Нормативларын яхшы үтәү өчен атнасына 3-4 тапкыр физик күнегүләр ясау зарур ди оештыручылар. У каждого свои нормативы. Һәр кайсының үз яше буенча үз категориясе бар. Барлыгы 11 категория. Һәркемнең үз баскычы бар. Мәсәлән, ату сайлап алынырга мөмкин спорт түрі. Ул 3нче категориядән алып 11нче баскычка кадәр кертелгән. Бик күпләр аны сайлыйлар һәм прокуратура хезмәткәрләренә ату авыр булмаячак дип уйлыйм. Сотрудники прокуратуры всегда готовы. Прокуратура хезмәткәрләре һәрвакыт әзер. Без өстәл артында ручка, кагаз генә тотып эшләмибез. Җырлый да, бии дә беләбез. ГТО нормативларын тапшырырга да без әзер. Прокуратура хезмәткәрләренә электрон мылтыктан ату, пресс, турникта тартылу, йөгерү, сикерү кебек күнегүләрне үтәп чыгу кирәк булды. Яшь белгеч Илнар Салихов Әлмәт прокуратурасында 6нчы елын эшли һәм нормативларын тапшыру өчен үзенең әзерлеген яхшы дип саный. Мин үзем ГТОга әзер. Атна сайын футбол уйныйм, атнага бер булса да йөгерәм. Шуңа бу миңа бик җиңел булыр дип уйлыйм. Мин хәзер үзем дә электрон мылтыктан атып карыячакмын. Мин дөрес эшлимме? ГТО нормативларының тапшыру җисемендә һәркем өчен бик тә кирәкле булган сәламәт яшәү рәвешен пропагандалау ята. Алса Мирова, Рафаэль Сафин, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Әлмәттә җәен һәр пәнҗешәмбе сайын тирәлектә ориентлашу буенча спорт чаралары уздырылып килде. Шәһәр күләм ярышлардан тыш калабызда республика масштабындагылары да узды. Чираттагысы 26 сентябрьдә Татарстан нефтенең 60 еллык исемендәге шәһәр паркында булды. Тулырак чираттагы материалда. Тирәлектә ориентлашу буенча спорт чараларын уздыру Яршалыдан Рәзил Кашаповның республика грантын җиңүнең нәтиҗәсе. Ел дәвамында алар төрле шәһәрләрдә 10 этап узган. Һәр стартта 150ләп кеше катнаша. Спорт ориентлашу буенча калабызда 3нче уен оештырылды. Бүген дә 150ләп кеше катнашкан булып чыкты. Оештыручылар белдергәнчә, биредә яшь буенча чикләүләр юк. 5 яшьлек малайлар да, 60 яшьлек бабайлар да үзләре өчен яңалык ачырдай спорт төре бу. Катнашучыларга номер бирәбез, алар стартка чыга, чип тапшырабыз, катнашучы йөгерә, ә без компьютердан нинди нәтиҗә алганын карыйбыз. Номер, он заходит на старт, мы даем чип, он бежит дистанцию, отмечает на контрольных пунктах, приходит, и мы
через компьютер уже смотрим, какой он получил результат. Спорт ориентлашуы катлаулы һәм кызыклы спорт төре. Катнашучыларның күбесе беренче тапкыр үзләрен бу спорт төрендә сыный, әмма ел саен ярышларда катнашучы тәҗрибәле уенчылар да бар. Милана Васюткинага 10 яшь. Ул ил күләмендә спорт ориентлашуы буенча бронза призеры. Мне очень понравилось, но сперва я волновалась. Миңа бик ошады. Башта бераз борчылдым. Минем ил күләмендә 2-3 урыннар бар. Әлмәтләрдән тыш шәһәр паркында узган спорт ориентлашуында катнашу өчен Түбән Кама, Чаллыдан да килгәннәр. Приехали с тренером, организовали старт, финиш. Тренер белән килдек, нык авыр булмады. Дистанцияны тиз уздым, юнәлеш тә тиз алыштырасы иде. Была достаточно интересная. Кызыклы дистанция булды. Шулай ук тиз уздым, бик матур, безгә ошады. Картаны укый белү генә түгел, тиз арада җирлектә ориентлаша белү дә кирәк. Күп тапкырлар Россия чемпионы, Европа чемпионы, спорт һәм радио ориентлашу буенча дөнья кубогына лаек булган Нәҗип Мөхитов сүзләренчә, быелга республика күләм соңгы ярыш, ә әлмәтлеләр өчен үзе уздыра торган мондый ярышлар тагын кабатланачак. Теләге булганнар һәр пәнҗешәмбе 14 сәгатьтән 18 сәгатькә кадәр шәһәр паркына рәхим итә ала. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Миллина Хәсән, шуны һәм монтажер Алия Бәйрамалова сезнең белән сау булашабыз. Исән-имин булыгыз.